Менә шушындый матур язгы көндә агачлар сусаган чакта Салих хәзрәтнең чакыруы буенча менә бүген. Аннан соң бит инде үзебез дә күреп торабыз. Яз, яңгырлар юк, агачларга су сибү кирәк. Сусаганнар алар. Менә шуны күреп, менә шуларга ярдәм итәргә дип, менә шушы көнне мин су сибергә агачларга килдем. Бик рәхәтләнеп килдем, бик шатланып килдем. Чөнки бу изге эш башкаларга да кирәк дип уйлыйм инде мондай эшләр белән шөгыльләнергә. Әдәм баласына бит инде малай үстерергә кирәк, үй салырга кирәк, агач үстерергә кирәк. Менә агач үстерү инде бигрәк тә күңелле. Ансы инде менә бүгенге көнгә кәгрәс туры килеп тора инде. Агачлар сусаганнар, аларга су сибергә кирәк. Бәйрәм белән! Утылырты о әс үстерергә дә кирәк.